Future continuous, kиләчәк дәвамлы zaman. Ягъни бу zaman киләчәктә ниндидер дәвамлы эшне күрсәтә. Графиктан күренгәнчә, дулкын белән без нәкътә дәвамлы эшләрне билгеләйбез һәм ул киләчәк заманында күрсәтелгән. Future continuous'ның ясалышы иң башта субъект килә, субъекттан соң will be дигән ярдәмче сүз, ярдәмче сүздән соң төп фигыль һәм шушы фигылгә шулай ук ing дигән кушымчаны ялгыйбыз. Мисаллар. I will be making чак-чак next week. Мин икенче атна чәк-чәк ясый торган булам. Ягъни икенче атнада ниндидер дәвамлы киләчәктә озын процесслы эш булачак. Мин чәк-чәк әзерләячәкмен. I субъект, will be ярдәмче сүз, make төп фигыль ясарга һәм шушы make сүзенә ing кушымчасы өстәлгән. Икенче мисал. We will be exploring Kazan next month. Без икенче айда Казанны өйрәнә торган булабыз. Ягъни шулай ук киләчәктә ниндидер дәвамлы эш, без Казанны өйрәнә торган булабыз. Зур процесс күрсәтелә киләчәктә. We субъект, will be ярдәмче сүз, explore өйрәнү, ниндидер ачышлар ясау һәм шушы төп фигылгә ing кушымчасы өстәлә.